TV. Сәлем достар, сізні Яшілік тауышының шираттағы шығарылышында мен Лиана сәлемлеймін. Бүгін мен резидентларыбыз білән қиялдағы машинам, шоферлық профессиясы һәм елда болған түрлі қызықлы хәлләр турында сөйләшергә булдым. Иркенләп отырыгыз, кайышларны ләктерегез. Киттек. Сөйләшүебезне башлаганчы Яшілік тауышының бу атна аутсайдер белән саубуллашырга кирәк булыр. Гыйлемдар Мингалиев, кызганычка каршы синең клибыңны тапшыруыбыз кысаларында соңгы тапкыр карыйбыз. Жер yüzünde türü bәхет, улым ту минем үшін алтын кәхет. Куллары канат, пышығы бұрын йылтыр күзі, минем бәхет әйтерсіңрә ұжма күзі. Улым сұрап алған бүләгімсің, яшәу яны киләчәктә türәгімсің. Һәр вакытта ашык булсын барыр юлың, Кәрим улым сине бәхетем, сине күз нурым. Улым сұрап алған бүләгімсің, яшәу яны киләчәктә түрәгімсің. Һәр вакытта ашык булсын барыр юлың, Кәрим улым сине бәхетем, сине күз нурым. Берәүләр китә, икенчеләр килә. Яшілік тауышында яңа исем. Әйдә. Исеңдәме иркәм җир читенә, китәргә дә әзер идең син. Шул сүзләрең өчен яраттым да, иң кадерле кешем хәзер син. Мәхәббәтне санар өчен генә, кирәк түгел ярак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне санар өчен генә, кирәк түгел ярак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Җирләргә китеп адашулар, кирәк түгел йөрәк күтәрмәс. Ышанычлы бит ул безнең сөю, күңелләргә җилләр үтәлмәс. Мәхәббәтне санар өчен генә, кирәк түгел ярак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Без булмаган җирдә гөлләр башка, башка төрле сайрый кошлары. Кирәкмәсең мәхәббәтне сынау, яннарымда гына бул барып. Мәхәббәтне
Мәхәббәтне сынар өчен генә кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне сынар өчен генә кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән бер-береңне якын итүләр. Җитә бары җаның тәнең белән бер-береңне якын итүләр. Җитә бары җаның тәнең белән бер-береңне якын итүләр. Бер-береңне якын итүләр. Тоғызынчы орында бүгін Ленар Фаррахов. Өткен атнаның премьерасына үзігізінің тауышларына 13-20 номерына бере аласыз. Тауыш сөзін yazып, жыршының номерін ғына жіберерге керек болар. Сылуқайым, сиңа киләм бүген, бүләк алып ұшам яныңа. Күпме вакыт үтеп китте инде, күңел кәем ярсып ашкына. Син йөрәгемдә, син күңелемдә, син төшләремә керәсең. Күңелемдә, син йөрәгемдә, син уйларымда минем. Сиңа киләм яшел сукмаклардан, урманнарда кошлар сайрыйлар. Йөрәккәем ашкынып сиңа бара, шатлыкларым сыймый башыма. Күңелемдә, син йөрәгемдә, син төшләремә керәсең. Син күңелемдә, син йөрәгемдә, син уйларымда минем. Син күңелемдә, син йөрәгемдә, төшләремә керәсең. Син күңелемдә, син йөрәгемдә, син уйларымда минем. Сине күрәм, ап-ак күлмәк кигән, йөгерә-йөгерә килдең каршыма. Күзләреңдә нурлар балкып яна, без бәхетле бүген дөньяда. Син күңелемдә, син йөрәгемдә, син төшләремә керәсең. Син күңелемдә, син йөрәгемдә, син уйларымда минем. Син күңелемдә, син йөрәгемдә, син төшләремә керәсең. Син күңелемдә, син йөрәгемдә, син уйларымда минем. Алдағы позициясы Рамиль Габитовның машинасы юк, ләкин стажы инде 10 ел булган икән. Беренче һәм соңгы машинасын аңа бабасы калдырган, ләкин Рамиль сөйләвенчә, ул машина көннәрдән бер көнне тик торганнан яна башлаган. Шуннан соң машиналарда бик йөрми инде резидентыбыз.
Gözünü düşüremiysime Mena bir kim kerakmisin yanımda Bulsa Menim bilen kalsa Senin nazlı qarashın meni yağladı Sena taba men yasadım birinchi adım Senden gina tura menim kelaşaklarim Dini boyu siylermi Sen gina menim birden birim Menim motorim, menim suyganim Sen ağına menim sözlerim Jırım, menim köz nurum Bir tezrak mena kulunu Men körsetem sena dünyani Işan mena, anla meni Tınla menim yüreğimni Hayalımda tek sen gina Seni vermeyim bir qaşanda bir kimge Menim zor baxitimning sababi sende Sen menim har kuyimda Sen ağına jırlarım barmadır sözlerim Kumush suday ayaz kökday senin közlerin Mena bir kim kerakmisin yanımda Bulsa Menim bilen kalsa Sen gina menim birden birim Menim motorim, menim suyganim Sen ağına menim sözlerim Jırım, menim köz nurum Bir tezrak mena kulunu Men körsetem sena dünyani Işan mena, anla meni Tınla menim yüreğimni Идел Нургалин машинада түгел дигәч, иң мөһиме саклык һәм акыл белән йөрү. Минем хыял машинасы ул Porsche Cayenne, ләкин аннан да зуррак хыял ул яхшы йөртүче булу диде Идел. Синең белән килешәм, достым. Чираттагы позиция синеке. Bu dünyalar parlılar üçinmi? Ник бәхетсіз була ялгызлар Авыр сүзләр әйтеп рәне җитмәгез Алларда да хисле йөрәге бар Ялгышмагыз, зинһар ялгышмагыз Ярларыгыз ятка калмасын Гафу итче мине, гафу ит дип Үкенерлек кенә булмасын Искә төшсә бергә булган шаклар Күзләреннән яшьләр тамалар Җиргә ятып үксеп еласам да Ерак инде хәзер аралар Ялгышмагыз, зинһар ялгышмагыз Ярларыгыз ятка калмасын Гафу ит
içimine gafu idi Ukenirlikine olmasın Yalgışım ağız zinhar yalgışım ağız Yarlarınız yatka kalmasın Gafu içimine gafu idi Ukenirlikine olmasın Yıllar ötevi bilen yarralarda Uңала ol digen bulalar Günler buyu yoklayalım yatam Senin hakta haman uylanam Yalgışmağı zinhar yalgışmağı Yarlarınız yapka kalmasın Gafu içimine gafu idi Ukenirlikine olmasın Yalgışmağı zinhar yalgışmağı Yarlarınız yapka kalmasın Gafu içimine gafu idi Ukenirlikine olmasın Gafu içimine gafu idi Ukenirlikine olmasın Yarlarınız yatka kalmasın Айрат Гареевның машинасы Volkswagen Passat. Стажы инде 12 елга тулган. Хыялдагы машина ул ир яңа машина дип килде Айрат. Яшь чакта әтинең машинасына утырып, кызлар янына бара идем. Ә машина алыр өчен көне буе КамАЗда эшләдем ди 6нчы урын иясе Айрат Гареев. Көрмәле дуслар, сезгә хәерле юллар. Yıllar үтә, яшәп өлгерәсе, булдырасы килә һәр кемнең. Мизгелләрдә тормыш тулылыгы, кабатланмый үткәне киткәне. Хыялларының шиге югаларының бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Хыялларының шиге югаларының бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Килер көнне яхшы өмет белән каршыласы килә йөрәкнең. Кадерләрен белеп яшик дуслар, гомер дигән хикмәт бүләкнең. Хыялларының чиге югаларының бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Хыялларының чиге югаларының бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Аяк үсте генә йотылмасын,
Яшәүләренең булсын мәгънәсе, моңнарыбыз җанга сихәт биреп, күңелләрне нурлап ямласын. Хыялларының чиге югарының, бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Хыялларының чиге югарының, бүгенге көн синең кулыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Ак теләкләр, сау бизәкләр ятсын, киләчәккә барыр юлыңда. Hyundai Tucson машинасында җилдереп йөрүче Булат Зияддинов биек машиналарга кызыга икән. Хыял машинасы ул Toyota Land Cruiser ди Булат. Хыяллан, Булат, хыяллан. Ә без синең клибыңны карыйбыз. Yüzləriniz gülüb dura, şadlıq nuru gözlərdə. İң izgi tiləklərginə biz әйтәсе сүзләрдә. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Бүгенгедәй гөреләп торсын, ныклы булсын гаиләгез. Гомерлеккә үзегезгә тигезлекне теләгез. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Бәхет бит ул татулыкта, бер-береңне аңлауда. Кирәк чакта әйтер сүзне, сайлый белеп сайлауда. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Ходай сезгә өйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Ходай сезгә өйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Бар канатлы бәхетне.
Җырлы гаилә Илфир һәм Альбинаның стажлары инде 4 елга якын. Икебез дә машинада йөрибез ди Альбина. Ә менә Илфир студент чакта 3 тапкыр юлда кунган икән. Ашарга күбрәк түләп, бензин турында оныта идем ди ул. Ә хәзер гаиләле булгач, хатын ашата. Шуңа күрә бензинга акчамны жәлләмим дип көлде ул. Min seni ışrattım düşümden Işrattım hem kısıp yarattım Süyüge dirilgen düş bilen Sızılıp yaşlı taң attım Sağınıp sarıgıp ezilip Yalvarıp sırağını yazmıştan Sen iken ol minem bəxitim Aralap alışı sağıştan Sağınıp sarıgıp ezilip Yalvarıp sırağını yazmıştan Sen iken ol minem bəxitim Aralap alışı sağıştan Seni izledim aylardan Sen özün ay kızı sılıvam Yaratıp min seni duymamam Zor vakit mineke Sina ağırlık gidermem Yaratıp jonatıp yaşarmem Sen benim kıymetli bir canım Kadirlim deyip güne deşermen Min sina ağırlık gidermem Yaratıp jonatıp yaşarmem Sen benim kıymetli bir canım Kadirlim deyip güne deşermen Bäxetli taňlarym Sen menem hoş isli yazlarym Sen menem täxetim rahatim Tik sena iň tatly yazlarym Yaklarmın saklarmın yapmamın Sina dip nur şeşken köňelim Sen menem iň ýakty iň tatly iň gaziz birden bir süýüwim Yaklarmın saklarmın yapmamın Sina dip nur şeşken köňelim Sen menem iň ýakty iň tatly iň gaziz birden bir süýüwim Sen menem iň ýakty iň tatly iň gaziz birden bir süýüwim iň gaziz birden bir süýüwim Автоледи Юлия Гарифуллина «Мин былай да теләгән машинамда йөрим» диде. Юл чатында басып торучыларны һәр вакыт утыртып, алып барырга тырышам. Шулар арасында бер апа бар иде. Юл буе миңа җырлап, шигырьләр сөйләп барды. Үзен таныган булса, сәламнәремне кабул итсен диде Юлия.
қайағыласыз қойларғасын сезінің юлығыз қайтар едім сезінің білән бірге туып өскен туған еліме қайтар едім сезінің білән бірге туып өскен туған еліме ақ бұлытлар қоя шығасыз жырлар манығына алығыз қайта алмасам сізінің білән бірге жырымы қайтыр туған еліме қайта алмасам сізінің білән бірге жырымы қайтыр туған еліме ақ бұлытлар қайағыласыз мені тағын ялғыз қадырасыз искәтіші менім туған яғым бір қойдырмын әлі қойдырмын искәтіші менім туған яғым бір қойдырмын әлі қойдырмын бір қойдырмын әлі қойдырмын Достар, сіз көңіліңізге хош келген резидентларға тауыш бере аласыз. Хит парадыбызда оларның тағында юғары басқышқа мінуін тілейсіз екен. 13-20 порталына тауыш сүзінен башлап, жыршыларының номерін yazып yollағыз.
Беренче урын иясенең елда яңа елны да каршылаганы бар икән. Хәзерге вакытта Volkswagen Jetta машинасында йөрим ди Артур Шугаепов. Нинди машина булса да булсын, иң мөһиме ватылмасын дип әйтә бүгенге хит парадының лидеры. Димәк, игътибар экраннарга. Yanında yaktı yıldız, yine mi yıldızım gına? Medine'm gülgeyim, yine mi yıldızım gına bağırgeyim? Kışkırıp jırlap jiberem Mımaygan şaklarımda Medine'm gülgeyim Mımaygan şaklarımda bağırgeyim Татмос ТВ телеканалында яшьлек тавышы ахырына якынлашты. Мин Лиана бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Юлларда сак булыгыз, үзегезне саклагыз һәм Татмос ТВ белән бергә калыгыз.